Минем үземнең сөйләшү телем башкорт теленә керә, төньяк көнбайыш диалекты. Ә минем менә таныш филологлар да дигәндәй, Марк Зимин Мәскәүдә эшли. Ул миңа аның белән сөйләшкәндә менә четко әйтеп тора инде. Менә монда менә минем телне бу башкорт теленең төньяк көнбайыш диалекты дия. Һәм күрсәтә карталарны, менә бу авылларда мәсәлән сөйләшәләр ди мишәр телендә, ә менә монда, менә монда татар телендә ди. Алар өчен менә Мәскәүдә яшәгән туган телләре урыс теле булган кеше өчен безнең тел, алар үзләренең ни буенча филологический законнары буенча башкорт теле түгел дип әйтелмиләр. Берничек тә без аны күреп торабыз, бу башкорт теле икәнен. Бүтәнчә әйтелми. Ә Такталачыкта ничек? Ә Такталачыкта безнең кебек сөйләшәләр. Ә, анда э, башкорт рухлары. Дөресен әйткәндә, менә мин Сарман районнарында йөргән бар. Иң төп э, маркер дип әйтәйек инде, ул тел сүзне сузып җибәрү азагын. Э, башкорт телендә сүзнең азагы сузыла. Сән яратмаем, китмәем, белмәем дип. Мин үзем филолог түгел, но шушы маркерларны мин Сарман, Актаныш, бүтән районнарда Татарстанның шушы Восточный Татарстан дип әйтә көнчыгыш. Мин аларны үзем ишетеп торам. Һәм дөресен генә әйткәндә, Казанга барсалар, шул Восточный Татарстанда кешеләр, сез бит Казан халкы үзе дә әйтеп тора, о, башкортлар килгән дип. Ә сез менә шу Дунави ыруының вәкиле бит, димме? Юк, мин үзем Гәрәй ыруы вәкиле. Минем Гәрәй ыруы вәкиле. Минем ата-бабаларның төп чыгышы бүгенге Актаныш районыннан, түбәнге Актаныш баштан башта, аңа хәтле алар югары Актаныш башта яшәгәннәр. Менә шәҗәрә буенча карап торам, шәҗәрәләрдә күренеп тора. Башта Гәрәй авыллары, алар Гәрәй дигәннәр, соңыннан служилый сотниклар булып, кыргызларда сотник булып торган, кыргыз типтәрләрен керткәчтән, шунда яңадан Краснокамның елганың бу ягына чыгып, Яңа Актаныш баш авылына килеп утырганнар инде.